Туйларын белгиләп үттеләр. Үрнәк, бәхетле пар турында хәбәрчебез язмасында. Ярты гасыр бер уйда булып, бер юлдан атлаучы Сания һәм Илсур Хәбибуллиннар апасының күркәм пары. Алтын туйлары уңаеннан аларга район башлыгының рәхмәт хаты тапшырылды. Сания апаның иңенә ак теләкләр аша ак мамык шәл салдылар. 9 класста укыганда безгә рус теленнән и әдәбияттан укытырга керде. Аның дәресләрендә шибен ишканы да ишетеләдер. Шуның хәтлек тынытып, ул шундый матур итеп сөйләдер. Менә театрда ничек артистлар образга кереп китеп сөйлиләр, ул менә шундый итеп матур итеп сөйләдер. Котлауларны, бүләкләрне өлкәннәр шатланып кабул итте. Илсур абый да, Сания апа да гомерләрен хезмәткә багышлап, район үсешенә зур өлеш кертүчеләр. Йорт башлыгы район хастаханәсендә, һөнәр училищесында, яшьләр үзәгендә эшләгән. Фидакар хезмәте өчен Мәгариф отличнигы исеменә лаек булган Сания апа мөгаллимнәр нәселеннән. Ул 16 ел мәктәптә балаларга рус теле һәм әдәбияты фәненнән укыткан. 20 ел Кояшкай балалар бакчасында тәрбияче булып эшләгән. Балалар бакчасына килеп керәбез, игезәк кызлар, biz ул вакытта русчарак аралашабыз торган булган инде. Һәм менә безне шул яшебездән каршы ала шушы Сания апа. Һәм инде соңгы балалар бакчасын бетергәнче Сания Гариповна безне озатып бара. Мизгелләр әлбәттә күп, хәтта үз балалары күбек һәрбер баланы якын итүе аркасында аның үзенең йортында да ул вакытта да икенче балалар бакчасы дип әйтерсең. Хәбибуллиннар бер кыз һәм бер ир бала тәрбияләп үстергәннәр. Балалары да әниләре һөнәрен сайлаган. Әни белән әтине бүгенге менә юбилейлар белән тәбрик итәбез килә. Алар 50 ел бергә булдылар. Без дә аларга шап 25 ел бергә Иле бергә гомер итәбез. 3 малай үстерәбез. Быел килен булып төшкәнемә 25 ел була. Әти белән әнигә бик зур рәхмәтлемен. Алар бик яхшы киңәшләрен биреп тордылар. Аларны бик хөрмәт итәбез. Аллаһка шөкер, исән сау булсыннар, тигезлектә яшәсеннәр. Сау сәламәт булсыннар, безне шулай шатландырып, куандырып торсыннар. Бу җырның утлары сүнмәсен. Яшәгез әле. Безгә шатлыкка, куанышка, үзегезнең яхшы теләкләрегез ярдәм итәсез һәр вакытта да. Бик зур рәхмәт сезгә. Без сезне бик яратабыз. Әлеге бәхетле пары бик күпләрдә сыклану уята. Гомерләре буе үзара аңлашып, санлашып яшәүләре белән яшьләргә үрнәк алар. Вакытларда булгандар, начарлыкларда, яшьлыкларда. Икесен бергә кушсам бик төрсөгенә килеп чыга. Минем яшьлек елларым ачлыкта, ялангачлыкта үтте. Оннан соң без пионерда булдык, социализмда яшәдек. Bu yönənin bir yağın götərsəm, mən bu yönənin ikinci yağın götərədirəm. Bizning ide nene bulu bulmadı. İrler işi, kadın kızlar işi deyip el su ete turgan ya. Qaraylesin, barıp bağananın bu yönənin ağır yağın sen götərəsin deyip koya turgan ya. Turmuş итү 40 кеше генә түгел, 50 ел бергә яшәгән парларның киңәшләре һәр чак ярап куя. Фәнис Мөхәммәтов, Гөлназ Вәлиева, Раил Галәвов, Татарстан яңалыклары, Апас районы.